سيئات أعمالنا من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. Барча мактаулар, данлаулар Аллаһ Тәгаләгә генә тиешле. Без Аны гына мактыйбыз, Аннан гына ярдәм сорыйбыз, Аннан гына ярлыкауны ялварабыз. Нәфселәребезнең бозыклыгыннан, гамәлләребезнең начарыннан Аллаһ Сүбхәнәһү вә Тәгаләгә генә сыенабыз. Кемне Аллаһ Тәгалә туры юлга күндерсә, аны һичбер кем адаштырмас. Кемне адаштырса, аны һичбер кем туры юлга күндерә алмас. Шаһитлык бирәм, Аллаһтан башка һичбер иләһ, гыйбадәт кылына торган, табына торган зат юк, ялгыз ул, аның тиңдәше юк. Һәм шаһитлык бирәм, Мухәммәд салләллаһу алейһи вә сәлләм аның колы һәм илчесе. Ана, аңа, аның әһле бәйт якыннарына, сәхабәләренә, тәбигыйннәргә һәм аларның юлын дәвам итүче барча мөэмин мөселманнарга Аллаһ Тәгаләнең рәхмәте һәм мәгъфирәте булса иде. Аллаһ Тәгалә Коръәндә әйткән, Әгъузу биллаһи минәш шәйтанир раҗим. Йә әйюһәлләзинә амәнү кутибә аләйкумус сияму кәмә кутибә аләлләзинә мин кабликум ләгалләкум тәттәкун. Әй иман китерүчеләр, сезгә кадәр булганнарга ураза тоту фарыз кылынган кебек, сезгә дә ураза тоту фарыз кылынды. Шаять сез тәкъваланырсыз, тәкъва, тәкъвалардан булырсыз, ди. Шулай ук Аллаһ Тәгалә әйтә, Шәһру Рамазанәлләзи унзилә фихил Куръан һудән линнаси вә бәййинатин минәл һудә вәл фуркан. Рамазан ае ул шундый ай, бик шәриф ай, Анда Коръән иңдерелде. Кешеләргә туры юлны күрсәтүче, хакны бәян итүче, һидаятне бәян итүче Коръән иңдерелде. Әлхәмдүлилләһ, без инде Аллаһ Тәгаләнең рәхмәте белән шушы Рамазан айларына ирештек, уразаларыбызны тотабыз. Һәм бу Аллаһ Тәгаләнең безгә биргән зур нигъмәтләреннән. Һәм инде Рамазан аенда тоткан уразалар өчен инде Аллаһ Тәгалә барчаларыбызга да әҗер-саваплар насыйп итсен. Һәм инде бу ай, Рамазан ае, Аллаһ Тәгалә безгә Коръән иңдергән, безне әйтик, туры юлдан алып барыр өчен, әйме, һидаятне аңлаткан, безгә Аллаһ Тәгалә үзенең китабын, үзенең сүзләрен, Коръәнне иңдерде. Һәм анда безгә инде ураза тотуны шулай ук фарыз кылды. Рамазан аенда кеше ураза тотса, Бик күп әҗерләргә ирешәчәк. Һәм бу айда кеше җәннәткә ирешү аңа җиңеләя. Ягъни җәннәткә ирешү өчен аңа күпкә җиңелрәк була. Җәһәннәмнән котылу шулай ук җиңеләйтелә. Гөнаһлар гафу ителә. Бу айда кылган гамәл-гыйбадәт өчен башка айларда кылган гамәл-гыйбадәттән күбрәк әҗер-савап бирелә. Ләкин инде, әгәр без инде, без инде аны туры, аның уразаның шартларына туры китереп, кимчелекләр кертмичә, әгәр тотсак, ураза беләбез инде ул ашау-эчүдән, якынлык кылудан тыелып тору. Ләкин инде без шушы дәрәҗәдә генә ураза тотсак, Безнең уразабыздан, гомумән, ягъни без уразабызның әҗереннән мәхрүм калуыбыз мөмкин. Чөнки бездә бер шундый агъза бар, әгәр без аны тәртипкә салмасак, аны кирәкле якка юнәлтмәсәк, ул безгә уразабызны әҗерләрен бетерергә мөмкин. Һәм ул агъза инде ул безнең телебез. Шушы тел кешене җәннәтле итә, Аллаһ Тәгаләне зикер итеп, Коръән укып, һәм шулай ук җәһәннәмгә дә кертергә мөмкин. Харам әйберләр сөйләп, алдап, гайбәтләр сөйләп, ягъни тел белән. белән төрле гөнаһлар эшләү. Без инде ураза тоткан вакытта телебезне сакларга тиешлебез менә шушы ягъни телдән килгән тел белән эшләргә ярамаган гамәлләрдән. Чөнки ураза тоту ул ризык һәм эчүдән генә саклану түгел, ә инде башка гөнаһлардан да саклану, алардан тыелу. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вә сәлләм бер хәдисендә әйткән: "Мән ләм яда каула зур вәл амала бихи, фәләйсә фәләйсә лиллаһи хаҗатун фи ан яда таамаху ва шарабаху." Кем ялганны һәм аның белән гамәл кылуны калдырмаса, Аллаһка аның ашау-эчүдән тыелып торуы кирәк түгел дигән. Сәхабәләр инде һәм алардан соң килүче әйтик, галимнәр ураза вакытында ашау-эчүдән генә түгел, Аллаһ Тәгаләгә итагатьсез итагатьсезлек күрсәтүдән дә гөнаһ кылудан сакланганнар. Гомәр радыяллаһу анһу әйткән, Ураза ашау-эчүдән генә тыелып тору түгел, ул ураза ялганнан, батылдан һәм буш сүзләрдән тыелу дигән. Мәймүн әл-Маһран әйткән, Уразаның иң түбән дәрәҗәсе ди, ул ашау һәм эчүне калдыру дигән. Шуңа күрә без инде ураза тотканда шушы ризыклардан гына түгел, ә инде бөтен гөнаһлардан бигрәк тә инде күп көч таләп итмәгән тел гөнаһларыннан сакланырга кирәк. Чөнки тел ул сөяксез, ул һәрвакыт сөйли, һәм без менә шушы сөйләүне инде Аллаһ ризалыгын ала торган нәрсәләргә юнәлтергә тиешлебез. Һәм иң беренче чиратта без инде күп сүзне калдырырга тиешебез. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйткән, "Ла туксирул калама бигайри зикриллаһ, фа инна кәсратал кәсратал калами бигайри зикриллаһи касватун лил кальб, ва инна аб'адан наси мин Аллаһи тәгалә әл-кальбул каси, әл-кальбул каси." Аллаһ Тәгаләне искә алмыйча күп сүз сөйләмәгез. Чынлыкта, Аллаһны искә алмыйча күп сүз сөйләү, күп сүз, ул йөрәкнең каты, күңелнең каты булуының билгесе дигән. Һәм Аллаһ Тәгаләдән иң ерак кеше ди, ул каты күңелле кеше дигән. Аллаһ Тәгалә Коръәндә дә әйткән, Күп сүзлек турында Ла хайра фи кәсирин мин нәҗвахум илля мән әмара би садакатин ау мәгъруфин ау ислахин бәйнән нәс. Кем дә булса садака өләшергә, яхшы гамәл кылырга яисә кешеләрне дуслаштырырга чакырмаса, күп яшерен сүзләрдән яхшылык юк дигән Аллаһ Тәгалә. Гомәр радиаллаһу анһу әйткән, Күп сөй, күп сөйләүче күп начар сүзләр әйтә. Күп начар сүзләр әйтүче күп гөнаһ кыла. Ә күп гөнаһ кылучыга иң кулай урын, ул ут дигән. Бу аять һәм хәдисләрдән аңлашылганча, Аллаһ Тәгаләне искә алмыйча, садака бирергә, яхшылыкка һәм кешеләрнең арасын дуслаштырырга чакырмый торган сүзләрдән сакланырга кирәк икәнлеген. Чөнки без сакланмасак, Әй, шундый әйберләр китерми торган сүзләрдән. Ул безгә, әйтик, зыян, зыяны күбрәк булырга мөмкин файдасына караганда. Шулай ук инде мөселман кешесе сакланырга тиеш инде гайбәттән. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйткән, Әл-гыйбәту зикрука ахака бима якрах. Гайбәт ул кардәшеңне аңа ошамаслык итеп искә алу. Ягъни нинди генә нәрсә генә булмасын әйме, әгәр син кардәшеңне, мөселман кардәшеңне аңа ошамаслык итеп искә алдың икән, Булсын, тән кимчелеге, килеп чыгышы, холкы, гамәлләре, сүзләре, дини, дөньяви эшләре, киеме, хәрәкәт итүе, нәрсә генә булса да, ул гайбәт булачак. Һәм ул гайбәт менә шушы уразага кимчелек кертергә мөмкин. Без беләбез, ураза ул калкан. Һәм шушы калканны гайбәт кичергә мөмкин. Ягъни безнең уразабызга зыян килергә мөмкин. Шуңа күрә безгә аннан сакланырга кирәк. Аллаһ Тәгалә Коръәндә дә гайбәт сөйләүчеләрне шелтәләгән һәм аларны мәет мәет итен ашап ашаучылар белән тиңләгән. Аллаһ Тәгалә әйткән: "Ва ла ягтаб бa'дукум бa'да аюхиббу ахадукум ан я'кула лахма ахихи мәйтан факариһтумуh." Бер-берегезнең гайбәтен сөйләмәгез. Берәрегез үзенең вафат булган кардәшенең итен ашарга телиме, ди. Сез моннан җирәнәсез, ди. Ягъни бу аяттан күренгәнчә, Аллаһ Тәгалә гайбәтне мәет итен ашау белән тиңли. Күз алдына китерегез, үлгән кешенең итен ашауны. Ягъни гайбәт сөйләсә, кеше шуны ашаган кебек була. Ә инде ул үлгән, әйтик, черегән булса, Кортлар белән тулган булса, менә шуны ашау, ул нинди, әйтик, җирәнгеч, бозык эш. Һәм андый эшләрне инде каты күңелле, бозык күңелле кешеләр, явыз йөрәкле, түбән әхлаклы кешеләр генә эшлиләр. Шуңа күрә безгә андый әйбердән сакланырга кирәк. Пәйгамбәребез салләллаһу галәйһи вә сәлләм шулай ук әйткән, Куллул муслими галәл муслими харамун, дәмүһү вә мәлүһү вә ирдүһү. Һәрбер мөселманның гомере, малы һәм намусы икенче мөселманга харам дигән. Ягъни кешене кешене үтерергә ярамый, аның малын алырга ярамый, хаксызга үтерергә, малын алырга һәм аның намусына кагылырга ярамый. Ягъни тел белән Аңа берәр начар сүз әйтсәк, ул инде аның намусына кагылган була. Һәм без инде ничек менә шушы әйтик телнең зыяныннан сакланырга тиешле белән, нинди юллар белән сакланырга була? Инде Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләмнең шушы телне саклау турындагы бер нәсихәтендә, бер хәдисендә ул әйткән: "Мән кана юмину биллаһи вәл яумил ахир, фәльякул хайран ау лиясмут." Кем, ди, Аллаһка һәм соңгы көнгә иман китерде, ди, яхшыны сөйләсен яки дәшмәсен, дигән. Шулай итеп кенә без инде шушы әйтик гөнаһлардан саклана алачакбыз. Һәм бөтен менә шушы әйтик кимчелекләрдән, гөнаһлардан Әхлаксыз гамәлләрдән әйме, әхлакка, мөселман әхлагына туры килми торган гамәлләрдән без инде гыйлем һәм шушы алган гыйлемнәр белән гамәл кылып кына арына алачакбыз. Шуңа күрә мөселман кешесе шушы үзенең динен Ким дигәндә, көн саен кирәк булган өлешен әмма ул өйрәнергә тиеш һәм инде шуның белән ул үзенең әхлагын, үзенең динен көчәйтәчәк инде, ныгытачак һәм шуның белән ул бу дөньяда да, ахирәттә дә бәхетле булачак. Шулай ук Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва сәлләм әдәпсез сүзләрдән сакланырга кирәклеген әйтеп әйткән бер хәдисендә: "Ва iyyakum вал фухша, фа инналлаһа ла юхиббул фухша ва ла тафаххуша." Әдәпсез сүзләрдән сакланыгыз, әдәпсез эшләрдән һәм сүзләрдән сакланыгыз, чөнки Аллаһ Тәгалә әдәпсезлекне һәм аңа омтылуны да сөйми дигән. Без инде менә шушы телебезне Аллаһ Тәгаләне зикер итү белән, Коръән итү белән мәшгуль кылмасак, ул инде башка әйберләр белән, башка нәрсәләрне сөйләячәк һәм безнең уразабызга һәм гомумән тик динебезгә, безнең кылган изге гамәлләребезгә зыян китерергә мөмкин. Шуңа күрә без үзебезнең менә шушы телебезне һәрвакыт Аллаһ Тәгаләне зикер итү белән мәшгуль кылсак, без инде бу дөньяда да, ахирәттә дә бәхетле булачакбыз. Аллаһ Тәгалә барчаларыбызга да уразаларыбызны тотып бетерергә, аңа кимчелек кертүдән сакларга насыйп итсә иде. Кирәкле файдалы гыйлемнәр алып, шушы гыйлемнәр белән гамәл кылырга насыйп итсә иде. Ва акулу каули һаза ва астагфируллаһа ли ва лакум ва лисаири җәмәгатил муслимин иннәһу һувал гафурур рахим, әл-җәввадул кәрим, әс-сәми'уд дуа.